Dostlar, küstənes türlü bula. Lakin onun küləmli, qimmetli buluğu mühim tügül. Şu küstənesti buluşup, sır ortaklaşır dostların buluğu mühim. Bugünkü küstənes kimge yullana? Onu hasır. Әйдәгез мине менән. Бергәләшеп, күңел асып, сәйсеп кайтайык. Киттек. Лилия, сыкмайын ул Гыйлметдинга. Подумай, шуның мотоциклы бар. Минең тракторым бар. Меня сыккыягаты. Мөхәббәт гаилә тарихтары барыһы ла тик күстәнәс тапшыруында. Мөхәббәт нәйләре нимә тидер әле? Нимә дип аталар ул? Әйбәт апай, әйбәт үт рәхимет. Күстәнәстән күстәнәс буна. Ой, рәхмәт. Минең укусым, эстрадабызның сагы уйындызларының бере Лилия Ишемьярова кунактабыз. Гаиләнең агзалары белән таныштырырга, балалары белән Лилияның үзенә һүз бирәйек. Минең тормыш иптәшем Урал Хайрулла улы, биюсе, Башкортстанның атказанган артисты. Минең өлкән кызым Зөлхиза Мортазина, уртанчы улым Арысланбай һәм бәләкәс улым Киня улым Ишмурат. Бына шундай безнең гаиләбез. Фотографияларда карап китәйек. Монда 3-нче класс, 4-нче класс шул тирә, әйбит. Қалай Арысланбайға ұқсап отыр ау? Арысланбай. Мин 4-нче класста был вакытта. 4-нче класста. Монда инде зуррак. Зуррак мақарагы әле. Монда инде тәү тапкыр телевизорга төшергә килгәнлегеңдер фотографияң, әйбит. Мин шәрбәтле ризык яратканмын бәләкәй сакта. Сатка еш. Кәнфит, калак менә варенье тутып торат, апайым. Утыргызга бастыралар да йырлаһаң варенье ашатам. Шул бер калак вареньега алданып ярлаганмын мен бәләкәй сакта. Һәм теге бездә бит дигән суралар шәл бәйләләр, бер-беренә кисен ултырырга йөриләр, инәйдәр. Шулар алдында концерт коям ти. Ул өс егетте йырлау гайдаты, ул шигырь һөйләү гайда, ул русса йырлауын гайда. Шуларда һөйләйин дәсәм. Кайнам менән кайнамды күрергә туры килмәне, әмма ишетергә туры килде. Улар ысынлап та шундай музыкаль гаилә булгандар. Әлелә кайнам йырлап җибәрә ул. Концерттар куя тургайнык. Һәм шунда мин халык йырдарын өйрәнеп бара тургайным, шунда башкарыр өчен аудио язмага язып алып килә тургайнылар. Кайдандыр радионанмы, бернисә халык именно хандугасты мин шулайтып өйрәндем, нидән радиолан яздырып алып килгәннәр дә инде укытучыларым шулар өйрәтте. Өфөгә килгәндә инде һине Рауил агай алып килгән бит инде, атайың алып килгән, менә монда училищеда утырган, менә әсәйегез училищеда укыган, һинең кулың итә карагызлар. Атайым ятакка алып килеп урынлаштырып калдырды. Мин экзаменнар бирергә калдым инде. Шуннан соң мына бит вакытыга төштем дә адатырга, мына бит илайым. Тәү тапкыр бер үдем ситтә калам, сит калала. Атайымдың күңеле тулып китте. Ой, кызым, әллә кайтаяк та китәйекме инде. Юк, мин әйтәм, килгәс калам дип шайтып мин калдым. Ятакта илай-илай булһа инде. Шуннан имтихандарда тапшырып, авылга телеграмма һуктым. Әсәй, атай, һеҙҙең ҡыҙығыҙ студентка дип инде. Инде ауылда оло ҡыуаныс бит инде. Бик һәйбәт уҡытыусыға эләктем. Альфия Карим ҡыҙым Асалимова классында. Беренсе курста уҡығанда Альфия Каримовна мине
шундай билдәле, зур шәхес, композитор Салават Низамеддинов менән таныштырды. Һәм инде ул мине үзенең студияһына йырларга сакырды инде. Ул минең өчен көтелмәгән бәхет иде. Минең өчен йырлар иҗат итеп, гастрольдәргә алып сыга йөри башланы һәм тәү тапкыр инде яңа ел огонёгына махсус минең өчен "Хагын мине" дигән йыр иҗат итеп, шуннан сыгыш яһаным мин. Алты яшыңда һин үзеңдән профессионал сәхнәгә аяк басып эшләй башладың. Шул елларда иҫләгәндә мин хәтерләйм, бына нәйтәүгә иткәндә, бына әсәйегез ошай тумалак кына ине, матур гына ине. Унан без аны ябыктырып алдык, әлхәмдүлилләх. Сык миңа кәвгә Лилия, ул безнең иң тәүге сольный программабыз. Шуны эшләгән мәлдәрде һөйләле. Ондагы кадык хәлләр Альмира апай бер янда булды. Концерттан соң рәхмәт әйтергә сыктылар да, Лилия, сыкмаһың ул Гыйлметдингә, подумай, шуның мотоциклы бар, минең тракторым бар, миңа сык кыягәт. Мин көләм, нимә дип әйтергә лә белмәйм ул вакытта. Бигрәк яшь инем бит инде. Бына ошо тамашанан фото Гыйлметдин тора. Шапка киеп, әсәйегез тора. Бу туй сәхнәһендә. Был не Гыйлметдиндең нәе төшенә кергән туе инде. Язмышыма язылган булган икән шулай да. Шул программаны куйгас, мин Урал менән гаилә курып ибәрдек. Программаны эшләгән дәврдә һәм ниләрегез башланды? Свиданиялар башланды. Хиделде. Шулай ма? Хиделләрендә ул. Мин яшь кешемен. Лилия матур, яшь. Мөхәббәт нәйләре нимә диләр әле? Нимә дип аталар ул? Калай булды ул? Урал менән белдермәскә тырышабыз инде, дуслашып йөргәнебезне. Бер вакыт кисен кайдандыр кайтып киләбез, ул мине алып китеп бара инде. Бер заман артыбыздан Джон Ахметович Мусин килеп сатты, ул бездә укыта иде бит инде. Мәйтәм, күрделәр бит инде. Лиля, уже поздно, почему не дома? Дигән була инде. Бер яшь кенә бит инде. Мәйтәм, вот идем Джон Ахметович дигән инде. Шанурга әйтәм, ага, мәйтәм, все, хәзер беләләр бит инде. Мәйтәм, Альмира апага әйтәсәң, ул мотлак дип. Мин әлбиттә тавышын мин охшатып йөргәнем. Тавышын хәзер тавышын охшатганнан соң үзе менән һөйләшеп, шулай итеп без гашык булдык. Миңа Урал бер караудан окшаны. Беренчедән теге сәхнәлә биюләрен карайын да шундай фактура, мәхәббәт буй. Уга хәтта биргә лә кирәкмәй һәмәгә сәхнәгә сыгып басха, бүтән бремәлә кирәкмәгән һәмәгә. Шуга мин уга гашык булдым. Өс егет йөри артымдан дигән әйбит Мәгъфирә апайның репертуарынан тилгән әйбит алдык бит инде теге программага һиңа. Самый яхшыһын һайлап алдым инде менә иң охшаганын. Рекламанан һуң карагы. Тәзрәк төбенән төште дә тәгәрләне. Нимә була дим. Йомры гына түңәрәк әле кемшән залдан бер кысыла. Лилия ишем ярма була. Кыен булгайны миңа.
Йырсы Лилия Ишемярова нисек ябыккан? Казанdır мен тәмәк тартайным. Ишле гаиләлә кем-кемде тәрбияләй? Сөнки. Менің улыма рәхмәтлемен. Әлмира Куатова коллеганы яшьлегеннән бүләк алып килгән. Карагыз, без кунакка күстәнәс менән йөрибез.